ялгыз бүген йортта юк хуҗаларда вафат. Иске агач йортның ничек яңанын, ішендә нидер шартлавын күршеләре ишеттек диләр. Алар яңын сүндерү бүлегенә хәбәр итә дә. Она говорит, я зажигала, это газовый котел, говорит, зажигала, и он взорвался. Шартлаган тавыш ишетелгәндә мин бакчада кәбестә җыя идем. Келәткә илтеп тә өлгермәдем. Астагы йортны төтен урап алды. Исән калган хатыннан ни булды дип сорагач, газ казаны кабызганда шартлады диде. Утны 20 минут дигәндә сүндерәләр, әмма 27 яшьлек Эльвина һәм аның 5 айлык сабые Кәрим яңында үлә. Эльвинаның әнисе белән энекәше исән кала, 12 яшьлек малай велосипедта чыгып киткән була. Мы уже вышли, видели тут. Без ул чакта мунчада идек. Чыксак, монда машиналар бик күп кеше җыелган иде. Бүген иртәдән фаҗига урынында экспертлар эшли. Алар килгәнче йорт эченә беркемне дә кертмәделәр. Соңгы тапкыр газ җиһазларын монда февраль башында тикшергәннәр. Газ хезмәте башлыгы әйтүенчә, төзексезлектән зарланучы булмый. Әйтәләр версия то, что хлопок, ул версия монда алай була алмый, потому что хлопок ясарышын помещение зоранда, и венканал тем более эшли. Ягада хлопок вакытында бит тәрәзәләр дә, ишекләр дә бөтенсе чыгып урыннарыннан чыгып чалар. Биектау районара тикшерү бүлеге бүген җинаять эше ачты. Саксызлык аркасында 2 һәм оннан да күбрәк кеше үлеме дигән матдә буенча прокуратурада тикшерә. В настоящий момент законнарның үтәлеше шул исәптән күзәтчелек мәсьәләләре дә алга куела. Шулай ук контроль күзәтчелек органнары эшенә бәя биреләчәк. Газ җиһазларын куллану мәсьәләләре тикшерелергә тиеш. Тикшерү комитеты яңгынның сәбәпләрен әлегә атамый. Экспертиза кирәк диләр. Йорт эчендә башкарган эшләрен видеога төшерергә дә рөхсәт юк. Шуны әйтеп китик, Хакимуллиннар гаиләсе авыр финанс хәлдә калган була. Бу йортка аларны бер танышлары бушлай торырга кертә. Аз керемле гаилә булгач, ни өчен соң аларга яңгын турында хәбәр итүче җайланма куелмый? Бу сорауны без яңгын күзәтчелеге вәкиленә бирдек. Эта семья у нас не находилась на патронтажном учете, она не Бу гаилә бездә исәптә тормады. Без алар белән соңгы тапкыр 12 февральдә аралаштык. Шул чак яңгын куркынычсызлыгы турында да сөйләдек. Авыл җирлеге башлыгы сүзләренә караганда, бу йортта яңгын турында хәбәр итүче җайланма октябрь ахырында куелырга тиеш була. Өлгерми калалар. Калган сорауларга экспертизадан соң ачыклык керер мөгаен. Әлегә исән калган хатын кыз һәм малай туганнары янында яши. Алга таба башка торак табырбыз дип вәгъдә итте безгә үзидарә башлыгы. Баннистанчыкка без яшәп бетерәбез. Аларның теркәлгән күрше авылда аларның әбиләре тора. Үз йорты белән тагын бер йортлары бар. Утын белән ягыла торган йорт. Может анда әзрәк зур булмаган ремонт ясап, может шунда күчерләр. Әлегә сезнең һәрберегез гаиләгә ярдәм итү өчен акча җибәрә ала. Эльвина белән Кәримне суд медицина экспертизасы тәмамлангач кына җирләячәкләр. Балык Бистәсе районыннан Алия Хәйретдинова, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы.